Әлхәмдүлилләһ, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, вассалату вассаламу аля расулиллаһи Мухәммәд ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн. Барча мактауларыбыз безләрне юктан бар кылып, тәрбияләп торган вә барча галәмнәрнең Раббысы булган Аллаһу субханаһу ва тәгаләгә булса иде, вә күңел түрләребездән чыккан салават шәрифләребез Ахыр пәйгамбәребез, сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу алейһи вә сәлләмгә вә аның гаилә әһелләренә вә сәхабәләренә барып ирешсә иде. Әссәләмү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү, мөхтәрәм газиз кардәшләрем. Инде Аллаһ Тәгалә безләрнең кылган гамәл-гыйбадәтләребезне дөресләп кабуллардан итеп, ике җомга арасында белеп-белми кылган олы вә кече гөнаһларыбызны ярлыкасын, кичерсен. Мөхтәрәм җәмәгать, инде без сезнең белән Ислам дине нигезләре китабын карауны дәвам итәрбез. Ялгышмасам, инде Илгиз хәзрәттән соң тукталып калган идек без Аллаһ Раббыбызның кайбер могҗизаларының могҗизалы галәмәтләре дигән мәсьәләдә. Шуннан дәвам итеп китәрбез. Могҗизалы галәмәтләрнең беренчесе, терәүсез күкләр, күктәге бернинди терәүсез эленеп торган планеталар һәм башка күк җисемнәре, Ай белән Кояш. Менә әле кайсы берләреңә санап кителде инде, моның инде Коръәннәрдә дә укып беләбез болар турында, ә бит чынлыкта да күз алдына китереп карасак, менә болыт очып йөри, болытлар берсе артлы бер артлы берсе алышынып тора. Бер караганда әйтәбез, күкләр, җир шары түгәрәк дибез бит инде. Бер уйласаң, шул бер болыт әйләнә-тирә әйләнергә дә әйләнергә тиештер инде, шуның хәтле үзгәрешләр булырга да тиеш түгелдер сыман. Әмма дә ләкин бер җирдә яңгыр яуса, бер җирдә кар явырга мөмкин, икенче, өченче җирдә бөтенләй боз явырга мөмкин. Анда бер быел гел яңгырлар явып торырга мөмкин, киләсе елга бөтенләй яңгыр да яумаска мөмкин. Шуңа күрә Белеп бетереп булмый. Ә шушы күкләрнең терәүсез булулары, үзе үзен үзе тотып торуы дип әйтик инде, бу Аллаһ Тәгаләнең кодрәте. Әйтик, без сикерсәк, үзебезне үзебез тотып, үзебезне үзебез тотып тора алабызмы? Тотып тора алмыйбыз, җир тартышы белән без яңадан төшәбез. Планеталарның, йолдызларның берсенең, һәрберсенең үз тартым көче булып, берсенә берсе тартылып, аларның инде эленеп торулары дип әйтик инде, шунда торулары шулай ук инде Аллаһ Тәгаләнең Бер кодрәте, могҗизасы. Ә бит чынлыкта да уйлап карасак, әгәр дә берсе генә шушы планеталарның, Кояшның булсынмы, анда йолдызларның, Айның булсынмы, берсе генә якынрак булса яки ераграк булса, инде бәйләнеш югалыр иде, бөтен нәрсә таркалыр иде. Ә Аллаһ Тәгалә һәрбер нәрсәне дөрес тигезлектә саклый. Күктәге йолдызлар шулай ук инде шушы ук могҗизаларга керә. Монда саннар белән китергәннәр, хәтта ки болар турында кайсы аятьләрдә карап була икәнен. Рәгъд сүрәсеннән әйтик, беренче беренчесенә инде мисалны карарга була. Рәгъд сүрәсе 12 һәм 4 аятьләрдән, йолдызлар мәсьәләсендә Әнгам сүрәсе 97 аять. Ну, һәрберсен әйтеп тормыйбыз инде, әгәр дә кирәк булса, иншаллаһ, килеп сорарсыз, яңадан карарга була. Бу китаплар инде шулай ук сатуда да була башладылар, әкренләп кайсыберләренә таратылды да, шулай ук инде карый алырсыз, иншаллаһ. Яшен һәм күк күкрәү. Менә монысы шулай ук инде бер могҗиза бит инде, яшен яшьни, күк күкри. Тик юк кына бер җирдән, безнеңчә әйтсәк, электр тогы барлыкка килә дә, китереп тә бирә. Агач килеп, агачка килеп эләксә, агач янып та китә дип әйтик инде. Инде Аллага шөкер инде әле безгә эләккәне юк, эләкмәсен дә инде. Ә бар әле аның андый гына формасы түгел, шар формасындагыларын беләбез. Әби-бабаларның ишеткәнем бар әле хәзер дә истә. Йортка керә, ди, шулай итеп, шар урынына йөри, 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 ди, бер ачыклыктан чыгып та китә, ди. Өеңә эләксә, ди, өеңдә калса, ди, шартлый, ди, просто. Шуңа күрә аның төрлеләре бар. Һәрберсе Аллаһның могҗизасы. Безгә шушы могҗизаларны бары тик күрергә генә белергә кирәк. Ә инде галимнәребез дә инде аларны аңлатып китә, яшеннең нинди файдалары бар икәнен инде галимнәребез шулай ук аңлатып китә. Еллар, гасырлар дәвамында үзгәрми торган Җир белән Кояш арасы. Җир белән Кояш арасы артса яки киресенчә кимесә, Җирдәге тормыш бетәчәк. Монысы турында да инде алдарак әйтеп киткән идем. Инде ничәмә гасырлар үтте, шуңа да карамастан, шушы бәйлелек өзелми, бер тигезлектә тора, Аллаһ Тәгалә саклый. Көн, төн, ел фасыллары, яз, җәй, көз, кыш үз вакыты белән төгәл алышынып торуы. Тереклек дөньясы, хәяте, мең, меңләгән, миллионлаган төрдәге, төрле шәкелдәге искиткеч матур бизәлгән хайваннар, кошлар, үсемлекләр, чәчәкләр һәм башкалар. Болар рәтенә без әле хәтта ки үзебезнең дә тән төзелешебезне кертә алабыз. Безнең тән төзелешебез, Аллаһ Тәгаләнең безне яратуы, яралтуы башкаларга караганда тагы да үзенә үзенчәлекле дип әйтик инде. Акыл бирүе безгә, кул белән ничек эш эшләвебез, ничек итеп хезмәт итүләребез һәм башкалар гыйбадәт кылуларыбыз һәрберсе үзенчәлекле. Шуңа күрә һәрберсендә зур-зур могҗизалар бар. Миллионлаган җимеш-яшелчәләр төрле формада, төрле төстә, төрле тәмгә ия булган. Менә бу төрлелеккә генә килсәк тә, мөхтәрәм җәмәгать, уйлап карыйк әле, төрле-төрле дигән сүзне дә. Кешеләрне генә карасак та, һәрберебез төрле. Менә менә монда гына карасак, 20-30 алай да түгел, ну, 50ләп кеше утыра дип әйтик, һәрберебез үзенчәлекле, һәрберебез аерылып тора бер-беребездән. Ә менә хәзер миңа яки анда монда утыручы берәребезгә кушсыннар әле, миллион төрле кеше сурәте ясап бир әле миңа. Фантазия җитер микән безнең? Безнең башыбызга килеп җитә алыр микән менә шундый-шундый, тәк монысы мондыйрак, тегесе мондыйрак дип. Миңа калса, без җырып чыга алмас идек бу мәсьәлә. Әле мин монда миллионлап дип әле якынча гына әйтәм. Ә бит җир йөзендә миллион гына түгел. Әле хәзер яши торганнары 7-8 миллиард дип әйтик әле. Ә ничә кеше алышынып китте инде хәзер? Ничә кавым, ничә буын алышынды? Һәрберсе үзенчәлекле, һәрберсе үзенә күрә бер төрле. Шушы ук монда алда әйтелер микән әле, карарга өлгермәгән идем. Шул ук әле безнең баш бармакларның эзләре генә карасак та, отпечатки пальцев дип әйтик инде. Һәрберсе үзенчәлекле, берсе дә кабатланмый. Монда да инде бер карасаң, шуның хәтле нәрсә уйлап чыгарырга була инде дип әйтерсең. Безнең безгә кушсаң инде шулай ук уйларга. Нәрсә алыштырып була инде? Шул ук бер эзләр дә, эзләр полоса да полоса, аны ничек инде берсенә берсе туры китермәскә мөмкин дип уйларга мөмкин кемдер. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләгә бу бик җиңел. Аллаһ Тәгалә моны булдыра. Аллаһ Тәгаләнең кодрәте бу. Тамчы судан барлыкка килә торган кеше. Үзенә генә хас булган аерым бармак эзе, менә әйтеп киттек инде, бер-берсенә охшамаган тавышка, кабатламый торган, кабатланмый торган үзенчәлекле кыяфәткә ия булган миллиардлаган кешенең бар булуы. Мин сөйлим-сөйлим дә, аннары мондагыларны алгарак китеп сөйлим икән, аннары моннан укыйм инде тагын бер кат шуны. Шуңа күрә менә монысын да инде әйтеп киттек. Кешенең үзенчәлеге, бармакларның, отпечатка пальцевларның үзенчәлекләре, хәтта ки, әле менә монда да ансы әйтмәгән идем, тавышларның да үзенчәлеге үзенә күрә бер төрле. Әйтик, телефоннан да шалтыратабыз, кешенең номеры билгеле булмаса да, тавышыннан инде без чамалыйбыз. Бу шул кеше түгел микән? Әйе, бу шул бит, дисең. Кайсыбер чакта бик сирәк вакытта инде яки әтисе белән, яки анда ни белән абый, әнисе белән буталырга мөмкинсең, чөнки әзрәк охшашлыклары бар. Ә болай чынлыкта һәрберсенеке үзенчәлекле. Һәрберсе үзенә күрә аеры тавыш. Яңгыр, яңгыр, миллиардлаган тонна суның күктәге кинәт бер җиргә ишелеп төшмичә, басу-кырларга, урам-бакчаларга, шәһәр-бистәләргә матур итеп су сиптергән кебек файдалы булып явуы. Менә монысы инде, мөхтәрәм җәмәгать, шулай ук бер могҗиза. Тамчы-тамчы белән генә рәхәт кенә итеп ява ул шундый. Кайбер вакытта коеп ява, ишеп ява дип әйтик инде, ишеп яуса да шундый рәхәт итеп ява. Әмма дә ләкин бер өзлексез килеп төшсә дип уйлап карасак, сыта да, изә дә бетерә. Астында бер нәрсә дә калмас иде. Шулай бит, менә әле күз алдына китерер өчен, нәрсә булыр иде микән дигәнгә күз алдына китерер өчен цунами вакытларын күз алдына китерсәк, кайсыдыр якларда була бит су басулар, цунамилар дип әйтик инде, күтәрелеп каплап куя. Әле монысы җирдә генә шулай каплый, ә күктән килеп төшсә нинди тизлек белән. Алла сакласын, анда инде әйтеп тә күз алдына китереп булмас иде. Диңгездә күптонналы корабларның батмыйча йөзеп баруы. Монысы да Аллаһ Тәгаләнең кодрәте. Аллаһ Тәгалә теләсә, батырлар иде, бетерер иде шуны. Диңгез тотып тормас иде аны. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә шулай итеп яралтты, кешеләргә дә ул гыйлемне бирде. Кешеләр уйлап чыгарды шундый кораблар, болай караганда бик авыр алар, ничәмә-ничә тонналар. Әмма дә ләкин ул суда батмый. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләнең батырасы килсә, батыра дигәнгә без инде мисалны беләбез. Ул Титаник дигән мисалны без һәрберебез ишетеп беләбез, бәлкем кемнәрдеңдер караганы да бардыр. Ул Титаникны ясаганда нәрсә диделәр? Берсе дә батыра алмаячак, батмый торган кораб дип күкрәк киерделәр. Әмма дә ләкин Аллаһ Тәгалә теләсә, батырасы килсә, батмый торган нәрсә юк ул. Шуңа күрә без инде, бу безгә инде бер үрнәк, бер гыйбрәт дип әйтик инде. Мөхтәрәм җәмәгать, бүленеп әйтәсе килә, менә ул гает көннәрендә күргәнегездер, без келәм җәйгән идек. Аны без болай гына җәймәдек. Ул келәмнәр җәелә, анда кеше утырмасын дип, пока хәзерге вакытта. Һәм имам чыкканчыга тикле анда кеше утырмый. Имам, әйтик, бүгенгесе көндә безнең Әлфәс хәзрәт төп җомга вәгазен алып барачак. Әлфәс хәзрәт чыкканнан соң, ул чыгып басканнан соң гына инде әкренләп анда күчеп утырырга мөмкинлек булачак. Ә хәзергә хәзрәт чыкканчы анда утырмавыгызны сорыйм, иншалла. Җир шарының үз күчәре әйләнесендә тәүлеккә нәкъ 24 сәгать булырлык итеп төгәл әйләнүе. Җир шары турында әйтсәк, планеталар турында әйтүгә үк шулай ук әйлән кайтарып карарга да була инде. Без монда сәгатьләр ясыйбыз, әле үзебез шушы Сәгатьләрне белер өчен. Әмма дә ләкин сәгатьләребез нишли безнең? Һәрвакытта үзгәрә, яки туктап кала, яки анда алга чаба, яки артта кала. Бер төрле тора алмый. Җә бәтәрәе бетеп сүнә тагын. Ә Җир шары төгәл 24 сәгать әйләнә дә әйләнә, әйләнә дә әйләнә, туктамый да, зарядкасы да утырмый дип әйтик инде. Шуңа күрә Аллаһ Тәгаләнең бер кодрәте бу. Йокы, үлемнең туганы дип җәй эчендә язып куйганнар инде. Бер караганда, чынлыктадан йоклап китәбез, бер нәрсә белмичә йоклыйбыз. Һәм вакыт җиткәч тагын уянабыз. Бу инде галимнәр дә әйтүе буенча кече үлем белән чагыштырыла инде. Һәм инде кемдер Аллаһ Тәгаләнең кодрәте белән инде йоклаганнан соң кире торып, Аллаһ Тәгалә аңа гомер бирсә, кире торып эшләрен дәвам итә. Ә кемнеңдер инде гомерен шушы йоклаган вакытта да Аллаһ Тәгалә алырга мөмкин. Кызыл канлы яшел чирәм ашый торган сыерның ап-ак сөт бирүе. Сыерның үзенчәлеге инде шулай ук. Сөт ап-ак, үзе югыйсә инде анда нинди генә чирәмнәр ашый, яшел чирәмнәр ашый бит, не бит. Каен ак төскә барлыкка килгән дисең инде анда, каен ак, ак барлыкка килә дисең, әмма дә ләкин Аллаһ Тәгаләнең кодрәте. Бал кортлары турында шулай ук инде Умарталар сүрә, Умарталар сүрәсеннән укып карый алабыз. Шулай ук инде Аллаһ Тәгаләнең кодрәте, бал кортлары, аларның ничек эшләүләре, ничек бал табулары, ничек үрчүләре һәм башкалар бөтенесе дә инде бу зур бер могҗизалы бер хәл. Безнең вакыт күпме әле? 5 минут калгач, мөхтәрәм җәмәгать, алдагы темага кереп торырга өлгермәсбез, озынрак. 5 минутта җырып чыгып бетеп булмас. Шуңа күрә инде тагын бер кат кайсы бер мәсьәләләргә әле әдәп мәсьәләләренә тукталып китәсе килә, истә булганнарына тагын бер кат искә төшереп, инде бит менә әлхәмдүлилләһ безнең җомга вакытыбыз, җомга намазыбыз якынлаша. Һәм киңәш ителә, дип әйтик инде, йомшаграк кына итеп әйткәндә, вәгазь сөйләнгәндә, вәгазь сөйләгәндә намазлар укымаска. Ни өчен дигәндә, инде моны кат-кат әйтәбез, чөнки намаз укыйсың, укыйбыз. Нинди намаз укыйбыз? Кергәч, нәфел намазы, мәчет намазы укырга дип керәбез инде. Керәбез дә укыйбыз мәчет намазы дип укыйбыз бит инде. Мәчет намазы үз чиратында ул нәфел яки сөннәт, ә вәгазь, гыйлем ул фарыз. Намаз не читаем. Если кто не начал еще, намаз не читаем, потому что намаз нафиль, нафиль, а знание это фард. Превыше всего фард. Поэтому должен уважать. Но, как я понимаю, я просто в стену рассказываю. Никто не слушает, никому это не надо, к сожалению. Вот такой у нас мусульманский народ. Вот. К сожалению, вот так, такой есть. Үпкәләмәгез, конечно, мөхтәрәм җәмәгать, әмма дә ләкин бик яхшы күренеш түгел. Монда без инде кат-кат әйтәбез, аңлатабыз, әле менә әйтеп торам, аңлатып торам, күзгә карый-карый сәлам бирде, укый башлады кайсыберләребез. Әмма дә ләкин бу яхшы нәрсә түгел. Ни өчен дигәндә аңлатып китәм, татарчасы татарчалап та, безнең инде нәфел булсынмы, сөнн, кемнәр әйтмешли булса, сөннәт булсын ярар, мәчет намазы. Әмма дә ләкин гыйлем алу ул фарыз, гыйлем алуның дәрәҗәсе югарырак. Беренчедән, әле алай дип кенә карамасаң да, ә бар, хәтта ки гыйлем бирүчеләргә, гыйлем алучыларга хөрмәт йөзеннән булса да, син инде кереп утырырга тиеш, аларны бүлдермичә. Хәтта ки сәлам дә бирергә тиеш түгел, сәлам дә бирмичә кереп кенә утырырга тиеш, шыпырт кына. Инде шулай бик нык намаз укыйсың килә икән, инде шулай совсем не втерпешь икән дип әйтик инде, гафу үтенәм кырысрак әйткән өчен. Ананда безнең мәчет кырыенда безнең класс бар, сыйныф бар дип әйтик инде, шунда кереп укый аласың, син анда берсенә дә комачауламыйсың, берсен дә бүлдермисең дә. Һәм әле монсы җомга алды вәгазе турында сүз бара. Ә җом һәм җомга алды вакытында укыла торган намазлар турында сүз бара. Әле монсында ничектер нирәк карарга булса, җомга вакытында инде җомга хөтбәсе башлангач укыла торган намазларда инде монда сүз дә юк. Алар укылырга тиеш түгел. Чөнки җомга хөтбәсендә син кешегә шелтә дә белдерә алмыйсың, кешегә сүз дә әйтергә тиеш түгелсең, ә син кереп намаз укыйсың. Син нәрсәгә килдең җомгага? Җомга намазына дип син нәрсәгә килдең? Әгәр дә син хәзрәтнең вәгазен дә тыңламасаң, син аның хөтбәсен дә тыңламасаң, ни файда синең монда килеп утыруыңнан? Әгәр дә синең хәтта ки шушы мәчеттәге кешеләргә дә хөрмәтең булмаса, шушы хәзрәтләргә хөрмәтең булмаса, мин үзем турында гына сүз бармыйм, һәрбер кеше турында сүз бара, бүтән мәчетләр турында сүз бара, анда бүтән шәһәрләрдәге мәчетләр турында да сүз бара. Без уйланырга тиеш әз генә. Мин әйтәм бит әле, сөйләп торасың, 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 югыйсә ул кешеләр бит инде мин сөйләгәндә әле кергәндә ишетеп керделәр. Әмма дә ләкин барыбер дә безнең тәкәбберлек дигән нәрсә әле юк түгел ахрысы. Тәкәбберлек дигәндә үз мин-минлек дип әйтим инде, үзсүзлелек дип әйтим инде. Мин теге кырысрак, кырысрак аңлатсам, мөхтәрәм җәмәгать, конечно, гафу үтенәм, әмма дә ләкин инде уже йомшак кына аңлатудан миңа калса мәгънә бетәдер. Шуңа күрә әзрәк кырысрак мисаллар белән китерә башладым инде. Без бит бердәм халык булырга тиеш. Менә монда утырганда, Аллага шөкер, менә бер йөзләп кеше ишетте дип әйтик инде. Безнең һәрберебезнең кардәшләре бар, мәчеткә бергә йөри торган кардәшләребез бар, иптәшләребез бар. Аңлатырга кирәк, җәмәгать, кардәш, менә шулай-шулай, вәгазь сөйләнгәндә шундый-шундый тәртипләр, шундый-шундый әдәпләр. Шул ук камәт мәсьәләсе буенча. Камәт төшерелгәндә, без инде кад камәтис саләһ диелгәндә, тезелеп басып, безнең арада буш урыннар калмыйча, әзер булып басып торырга тиеш. Ә безнең кад камәтис саләһ дигәндә, әнә теге баштагы кеше әле әкренләп тора башлый гына, торырга микән, юк микән дия-дия генә. Аннары сиңа көтеп торырга тиеш килеп җиткәнен, килеп басканын. Шуңа күрә һәрбер әдәп дигән нәрсә һәрберебездә булырга тиеш. Мин-мин түгел, әдәп. Бүтәннәрне көттермим, башкаларга комачауламыйм һәм башкалар. Һәм балалар мәсьәләсе буенча да шуны әйтәсе килә, мөхтәрәм җәмәгать, кайсыбер вакытта балаларыбыз белән киләбез, пожалуйста, килегез, ансына, ансы приветствуется дип әйтик инде, яхшы. Әмма дә ләкин сафларга басканда башта баса ир-атлар, ир кешеләр, Әйтик, икенче сафта ирләр тулса, тагын ирләр, аннары гына балалар. Ирләр тулып беткәннән соң гына балалар баса артка. Инде бик нык балаң белән басасың килә икән, үзең артка барып басасың. Әмма дә ләкин бала кеше үзе генә артта басып торса да берни юк. Уйный икән, уйный, шаяра икән, шаяра. Әмма дә ләкин ирләр белән бер рәттә басырга тиеш түгел, шәригать буенча шулай. Болар мәсьәлә, кайсыбер мәсьәләләр буенча тукталып киттек, бөтенесенә тукталырга өлгереп булмас.